Совет районы. Бу Вознесение бистәсе янындагы 183-нче гимназия. Соңгы 5 елда төзелгән 12 мәктәпнең берсе. Һәм хәзер шәһәрдә иң тиз тулган, иң күп бала укучы белем йортларының берсе. Мәктәп 4 ел элек ачылган, аңа зур өметләр баглыйлар. Ул офицерлар һәм Вознесение бистәсендәге уку учреждениеләрен бушатырга тиеш була. Хәзер үзе шыгырым тулы. 1224 урынга исәпләнгән, ә балалар саны 1000-гә артыграк. 1-нче класслар 12 класс. 2-нче класслар 12 класс. Эшләрдә шулай ук 4-ләр әле менә 8 генә. 1-нче И классында укыйбыз, сыйныфта 34 бала. Монда иртән ужас пробкалар була. Совет районы башкаланың халык иң күп яшәгән урыны 320 мең кеше. Яңа микрорайоннар барлыкка килә, бистәләр зурая. 5 ел элек шушы районда 180-нче гимназия ачылган иде. Ул да тулы. Проект мөмкинлекләрен без бер 3 ел элек аштык, уздык. Бүгенге көндә 1224 бала орнына 1704 бала оқи. Сыйныфта балалар 30-дан арта. Сырый башласаң, дәрес буе сұрарға була. Хатта ярты дәрес түгел, ә ишләрен дәрес буе сұрарға була. Ярты баланы гына сұрыйм, дәфтәрне тикшерәм, дәрестән соң сұрыйм. Кайбер балалар тәнәфестә җавап бирәләр. Соңгы 2 елда мәктәпкә балаларны беркетелгән адреслар буенча гына алалар. Беренче сыйныф хәзерлек төркеменә 97 бала йөри. 6 класс ачыла быел, бездә 56 бала кабул итәбез. Электрон заявление арасында бөтенләй безнең микрорайонга кермәгән балалар күп. Өметләнәләр, әгәр дә урыннар калса, сезнең гимназиягә килер идек. Мәктәпләр проблемасы Идел буе районында да Весна торак комплексы, Солнечный город, Вишневка һәм Привольный бистәләрендә кискен тора. Салават күперендә дә. Шулай булмый, соңгы 5 елда гына да микрорайонга 18 мең кеше күчен. Бу оқу елында 3-нче мәктәпне ачтылар. Анда 800-гә якын бала оқый. Аның кадәр ачылғанында 1000-нән артык. 2020 елда 4 беренче сыйныф булса, хәзер 12-гә җиткән. Киләсенә гаризалар кабул итәләр. Предварительная запись. Монда ажиотаж хәзер юк, шундый. Ата-аналарны бар условия или син госуслуги барасың, заявление бирергә. 28-29 барыбер бер класста була бит. Кайдар и 30 була. Но средний пока без уже карар без что у тыз балалар беренче класта уже була. Салават күперендәге 182-нче мәктәпкә сый алмаган балаларны шушы ике яңа мәктәп сыйындырды да. Беренчесендә 2300-гә якын укучы. Беренче Салаваттан да китерәләр, чөнки анда үзләренең мәктәпләрендә урын җитмәгәнлектән инде автобуздан йөртәләр. Хәзер яңа торакты Сандугач бит инде бирелде. Тагын да күп булыр балалар дип уйлыйм. Ни өчен шулай килеп чыгасың? Шәһәрдә халык саны миграция һәм туучылар хисабына арта. 2016 елда рекордлы күрсәткеч 24564 сабый авастала. Хәзер аларның мәктәпкә бару вакыты җитте. Дөрес, узган ел туучылар азырак 20 мең. 2017 елда беренче сыйныфка 15 мең бала килсә, бу оқу елында 20 меңгә якын. Киләсесендә дә шулай булачак. Мәктәпләр төзегәндә демография күрсәткечләренә игътибар итәләр билгеле. Моннан тыш, Казан яны бистәләренең бик тиз зураюы, аларда кирәкле инфраструктура булмауда шәһәр җилкәсенә төшә. Мы эти вещи немножко упустили. И наш вот этот пригород хаотично развивался за это время. Сейчас мы уже накушались. Бизнес, он очень прагматичны. Они построили, продали и до свидания. Ничарадан бичара дигәндә, кайбер әтиәниләр баласын урнаштыру өчен ришвәтчелек юлына баса. Мәктәпкә теркәлү урыны буенча гына кабул итә башлагач, фиктив, ягъни 2 айлык прописка ясату очраклары булды. Кайбер әтиәниләр вакытлыча теркәләүне сатып алалар. Бу территориядә яшәмиләр, берничә бала шул квартирага теркәлгән вакытлыча прописка белән. Алар бер-берсенә туганнар түгел, бер-берсен белмиләр. Һәм инде шундый очраклар бар. Кыскача периодка, кыскача чорга гына бу вакытлыча пропискалар таныклыгын мәктәпкә китерәләр. И без инде менә шул мәсьәлә буенча Министерство просвещениега инде менә хат яздык, үзебезнең тәкъдимнәрне әйттек. Кыскача периодка булган очракларны кабул итмәскә. Ялган теркәлүчеләр чынлыкта шунда яшәгән кешеләргә аяк чала булып чыга. Кайбер әтиәниләр мәктәпкә гариза бирү өчен төннәрен чиратка баса. Проектный мощь лицей рассчитан на 1200 обучающихся на сегодняшний день. Лицей 1224 балага исәпләнгән. Бүген 2100 укучы белем ала. Ике сменада укыйбыз. Киләсе уку елына беренче сыйныфка 300 кешене генә кабул итә алабыз. Хәтта монда теркәлгән безнең мәктәпкә караган балаларның да бөтенесен кабул итә алмаячакбыз. Аларга башка мәктәпкә барырга туры киләчәк. К сожалению, некоторую часть детей, которые даже зарегистрированы, мы не можем принимать. 6-шар, 7-шар, 8-шар беренче класс кабул иткән елларыбызда булды. Быел инде менә хәзер шушы беренче сыйныфларны кабул итү кампаниясе дип әйтик башланды. Шулай гаризалар кабул итәбез.
Ул инде барлык зур шәһәрләрнең проблемасы, иң дөресе, иң кулай юл ул мәктәп төзү, ләкин һәр бер урында теләгән урында мәктәпне төзү булмый. Бик күп шартлары бар моның. Финансы ягы да бар. Һәм инде алар күбесе безнең федераль яда инде катнаш федераль һәм республика программалары белән төзүлә. Быелдан баласы 1-нче класска барачак ата-аналар онлайн гаризаны Татарстанның дәүләт хезмәтләре порталы аша да бирә ала. 30-нчы июньгә кадәр мәктәп урнашкан районда пропискада торучылар гариза тапшыра. Шулай ук ташламага ия булучыларга һәм абый апалары шушы мәктәптә укыган балаларга өстенлек бирелә. 6-нчы июльдән соң урыннар калган очракта башка әтиәниләрдә гариза калдыра алачак. Ләкин 186-нчы мәктәп кебек урыннар гариза кабул итүнең 1-нче көнендә үк тулган белем учреждениеләре дә бар. Прописка буенча беркетелгән мәктәптә урын калмаган икән җитәкчелек гаризаны кире кагыда ала. Баланы башка урынга урнаштыру өчен РАНОга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гаризалар кабул ителә башлады гына, 2 атна гына узды. Ул гаризалар кабул итү безнең 2 этапка бүленде. 30-нчы июнь килеп җиткәнче төгәл иттереп, ничә мәктәпкә, ничә урын җитми дип төгәл иттереп әйтеп булмый бүген көндә. Башкалада мәктәпкә ихтияҗ зур булган 8 урын билгеләнгән. Аларны программага кертү бурычы тора. Әлегә башкалада балаларның 17% 2-нче сменада укый, 2-нче елга бераз артырга да мөмкин. Шуңа да бүгенге хәлдән булдыра алган шашыгалар, сыйныфлар санын арттыру, аларда балалар санын күбәйтү, мәктәп автобуслары җибәрү, мәктәпләр йортлар артыннан куып җитә алмаганда бу бердән бер чара. Гөлнә Сәйфетдинова, Линар Хуҗиәхмәтов, Илшат Мөхәммәтов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.